Хәерле көн Татарстан, хәерле көн газиз милләттәшләр. Бүген сезнең игътибарга уйнагыз гармуннар тапшыруының Баулы районы гармунчылары белән дәвамын карарга тәкъдим итәбез. Şun talyançılar. Мен биіп күнәш бермәкші едім. Әлігі Talyan гармунчылар ансамблінің жетекшісі Василия әйдәгіз әлі беріге ұзығыз сіздің білән сөйләшіп алайық әлем. Василия Бey, нешік хәлләрігіз? Хайырлы көннәр, егетләр, кызлар, Аллаға шөкер хәлләребез. Бик матур урында, яшла иттереп, матур иттереп. Talyan гармуны тавышларын яңраттыгыз. Василия Бey, сөйләп китегез әле. Менә әлеге ансамбль ничек барлыкка килде? Аның тарихы белән танышыйк әле. Ансамбльнең тарихы инде ул 90-нчы елларда нигез салынган Зәки Нурабый Шаймарданов тарафыннан дип әйтик. Һәм инде безнең монда ансамбльдә инде шушы еллардан аның беренче көннәреннән башлап уйнаучы безнең гармунчыларыбыз бар. Менә Габдулла абый, безнең тагын Назим Гамбарович, һәм тагын Чулпан Галиевич, Шәрипҗан абый Тагирҗанов. Һәм инде хәзер шактый гына кешеләре, ул вакыттагы уйнаган кешеләре, аларның гүрияләре инде хәзер. Менә бүгенге көндә безнең Talyan ансамблендә бүгенге көндә уйнаучы егетләр бүген бергә җыелдык без. Әйе, сүзебез дуга булып барсын. Амин. Әйе, урыннар җмакта булсын әлбәттә. Аларны һәр вакытта да без бик тә искә алабыз. Һәр вакытта да алар вакытында төшерелгән сурәтләрне карап, аларның уйнаганнарын тыңлап, үзебезгә дә шактый гына күп тәҗрибә тупларга тырышабыз. Чөнки алар зур тәҗрибәле егетләр бит инде. Ул вакыттан 90-нчы еллардан бирле уйнаган кешеләр, бигрәк тә ул вакытта гармонга тагы да әйткәндә Talyan моңына гашык кешеләр сирәк булган әлбәттә. Әйе. Һәм шуңа да карамастан менә алар үзләренең өлешләрен безнең район күләмендә, республика күләмендә шушы Talyan моңнарына үзләренең өлешләрен кертеп торганнар. Һәм бүгенге көндә дә Аллаһка шөкер, менә шушы безнең бергәлек, бердәмлек һаман да дәвам итә. Традицияларны югатмаска тырышабыз. Һәрбер чараларда катнашып килергә тырышабыз. Район күләм, төбәк-ара, республика күләм чараларга да барып катнашырга тырышабыз. Василия Бey, үзегез сез менә кайчаннан бирле шушы ансамбльдә җитәклисез? Bizim инде ансамбльдә җитәкче булып, мәдәният йорты җитәкчелеге тарафыннан 18-нче елда җитәкче иттереп сайландым. Шушы ансамбльгә рәхмәт әлбәттә барлык егетләргә, миңа карата булган игътибарлары, хөрмәтләре өчен. Инде бүгенге көндә менә барыбыз да бик шатбыз. Шундый сезнең белән күрешүгә бик зур рәхмәт сезгә. Безне хөрмәт итеп килгәнегез өчен. Һәм инде киләчәктә дә шундый безнең бергәлек югалмасын, бердәмлек югалмасын әлбәттә. Тагы да ничек әйтергә, зур бәйрәмнәрдә, зур чараларда бергә катнашып, шулай күңел ачып, Talyan моңнарын халыкка ишетергә язсын иде. Амин.
Кадерле тамашачылар, 50 ел гомерен нефть сәнәгатендә эшләүгә багышлаган шәхес бүгенге тапшыруыбызның төп каһарманы. Назым абый Кәримов. Назым абый, исәнмесез? Исәнмесез. Назым абый, әйтегез әле, менә шушы урынга килгәнбез икән инде. Аның тарихы белән дә танышып китик әле. 1946 елны Баулыда беренче скважина борауланды һәм 46 елның 17 сентябрендә Фонтан бирде бу скважина. Узак еллар ул фонтан биреп суткасына 500-800 тонна нефть бирде. Аннан соң инде безнең пласт давлениесе кимәгәннән соң бу скважина күчерделәр уже механизированный методка һәм ул тоже узак еллар бик узак еллар эшләде. Соңыннан бик узак еллар консервациядә торды. Хәзерге вакытта бу скважина яңадан эшли башлады. Анда менә электр центробежный насос белән эшли торган насос төшерделәр. Ул хәзерге вакытта бу скважина әле дә эшли. Менә бит, инде кызыклы тарихы бар. Һәм сез әлеге тарихның төп шаһиты бит инде, шаһиты, Назым абый. Үзегезнең 50 ел гомерегезне нәкъ менә шушы нефть чыгаруга башлаган сәйме? Ничегрәк кирип киттегез әлеге хезмәткә? Армиядан кайткач, миңа укырга туры килде Әлмәттә, Буравиклар мәктәбендә. Аннан соң инде мин 1 ел Җәлил нефттә эшләдем. Аннан кайттым шушы Баулы төбәгенә. Баулы төбәгендә миңа эшләргә туры килде подземный, цех подземного ремонта инде. Аннан соң мин күчтем добыча. Значит, анда 14 еллап мастерым эшләгәннән соң мастер, бригада мастеры булып, мине чакырып алдылар шушы нефтяникларны укыту мәктәбенә. Әле менә әле дә мин пенсияга былтыр чыктым инде, чыксам да мине әле дә чакырып алалар укытырга. Әлеге вакытта нефтяникларга белем бирәм. Менә бит. Һәм менә бу гармуннарга мәхәббәт сездә ул ничек уянды, Назым абый? Кичә вакыттан ук 4 яшьләр чамасы булгандыр инде. Авылда кайда гармун тавышы ишетелә. Мин шундайым койма ярыкларыннан карап, шуларның уйнаганнарын сокланып тыңлап тора идем. Минем бабам да уйнаган Тальянда. Әти Тальянда уйнап матур итеп җырлый иде. Шуннан соң 6 яшьтә миңа әти бер кыска гына бер көй өйрәтте дә, мин шуннан Тальянда уйнарга өйрәнеп киттем. Узак уйнамадым, бер уйнаганнан соң мин аны ташлап 2 рәтле хромкага күчтем. Хромканы мин шул 7нче класска хәтле уйнадым да, 7нче класста укыганда баянда уйнарга өйрәндем. Миңа бәләки генә шул балу баян алып бирделәр. Ondan соң инде узак еллар баянда уйнадым. Шул елларда миңа сәхнәгә чыгарга туры килде. 1990 елны миңа олы шәхес оста гармончы, баянчы Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Зәкинур ага Шаймарданов белән очрашырга туры килде. Һәм ул үзенең ансамбль Тальянка оештырачагын әйтте. Һәм ул миңа тәкъдим ясады шул ансамбльгә йөрергә. 30 елдан соң кабат кулга Тальян алырга туры килде. Менә бит. Һәм инде шушы мизгелләрдә әлбәттә сезнең матур итеп уйнавыгызны ишетәсебез килә.
Габдулла абый, ничек хәлләрегез? Аллаға шүкір, бүгінгі күнде Аллаға шүкір, мына гармон ойнап жүрген сенен нашар түгелдер. 82 яш ул бит күпті деп айтып болмайын, наверное. Аллаға шүкір, мына 40 елы шуның нефит белән эшләдем инде мин. 40 ел? Нефитче булып. Әйе. Татарстанның атказанган Россиянең почетлы нефтчесе булып булган дәрәҗәгә күтәрделәр. Шул Баулыда гомер иттем дә, эшләдем дә. Хәзер лайыклы ялда. Аннан соң нидән нефит кешеләрдән киткәч, театрда эшләп алдым әле бер 16 ел. Сіз актер да. Театрда да уйнадым, бер 7 роль уйнадым. Әле менә быел гына теге шулай булды шул дигән спектакль белән гран-при алып кайттык бит Казаннан. Ничего себе. Аллаға шүкір. Афарин. Безнең җитәкчебез режиссер бик талантлы Сәгыйть Әхмәтҗанов. Габдулла абый, а менә сіз нефтче инде. Менә ничек гармун сезнең кулга эләкте? Диде 7 яшь чагында әтием тальян гармон алып бирде. 12 теллек Казанның тальян гармонын. Шуның белән әзрәк аңгыраштырырга өйрәндем. Качан мәктәптә уже чыгыш ясый башлаган идем инде. Үзем эшли башлагач, беренче эш хакыма хром сатып алдым. Шуннан аңарда да әйбәт кенә уйный башладым. Аннан инде соңыннан әзрәк байгач дигән инде. Баян да алдым. Аңарда да әйбәт кенә уйныйдым. Ну менә тальян белән теге Шаймарданов Зәки Нуралы катнашында уйный башлагач, баянны ташладым. Тальянга хромкага күңелне биреп, уйный башладым. Уже тальяннан соң баянны кулга аласы килмей. Шулай булды. Дөресен әйткәндә шулай булды. Баянга ушым китмәде. 2 хромкам бар, 3 тальянка, 1 баян. Һәрберсе дә кирәк. Һәрберсе дә кирәк. Һәрберсе урынлы. Габдулла абый, менә безнең тамашачыларга берәр нәрсә рәхәтләнеп уйнап җибәрегез әле. Әйдә берәркәй. Кошлар гына уйныймы? Әйдә. Тургай. Әйдә. Сайда шунда кенде. Уйнагыз гармоннар тапшыруы Татарстан Республикасы рәисе каршындагы телләр комиссиясе ярдәме белән эфирга чыкты. Бүгенгә шулар иде. Һәр барчагызга матур көн теләп, саулашабыз.